Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур көн телибез. Һәр чәршәмбе Татарстан дәүләт телеканалында уйнагыз гармуннар тапшыру эфирга чыга. Бүген без сезне Казан дәүләт мәдәният институтындагы Югары сәнгать мәктәбе факультетының музыкаль сәнгать кафедрасы эшчәнлеге белән таныштырырбыз. Айса, қаралы. Мұнда ярамы мұнда тезірек ойнарға. Қаралы, мұнда ойнарға. То есть, бармақларны әзірекіне артикуляция етерге яры керек ясарға. Anladın mı? Там. Haydi еще раз başlayız. Haydi, akcentlar ясарға керек. Раз, два, bir, iki. Корали, а гармония, бирәлка гармония. Он даже уйнарға керек түгел ме? Олай. Нәрсесін мұнда соль мажорны уйнайсың. Вот. Зачем? Не керек. Доминанты керек шарға. И мұнда же акцентлар жасарға керек. Anladın mı? Haydi. Jipperalika. Bu yakta miyim sonunda nota dürüst olur. Dürüst olur. Anda dominant gerek. Mi bularga tiyiş. Haydi. 1, 2, 3, 4. Tормозить gitme. Қаралы, сенің артикуляция бар, техника бар, нәрсе сенің жоқ қазір. Динамика жоқ. Нәрсе әшлерге керек. Әкірінгіне пиано деп атала. Онары фортаға әшлерге керек. Аладың ма? Кульминацияға керек. Аладың? 1, 2, 3, 4. Рамазан Альбертович, исәмісіз, қазір менің дәрісім еді, кірсәм бола ма? Кірігіз, айдағыз. Айсап, қазір бар заниматься еді. Сенің білән шембе күніне ұшырашабыз. Ертеға дәріс болады. Шырақлат. Тальян гармонда сіз үйретесіз деп еттілер мен шулай. Онда специфика шулай. Гармонда да, тальянда да қазір үйренелер 5 бармақ білән ойнарға. 4 бармақ білән түгіл, ескі бабайлар ойнадылар 4 бармақлар білән. Қазір біз профессиональны итіп 5 бармақлар білән сенің білән үйренәбіз. Сіз шақсан өзігіз мәне неше кеттіп гармонда ойнарға үйреніп кеттіңіз? Тарихын сөйләгіз әлі. Менің әти гармонда да, баянда да ойнарға үйретті. Бірінші менің оқытушылық болды. Ишіттім мен бірінші тапқыр баянны 2 яшты, 3 яшты, һәм 4 яшта мен башладым әзірек кенә ойнарға, бәләкәй гармон менің болды, ойнарға үйрәндірем. Онары әйттім әти, баян нәрсе бұл? Әти такой. Олы қайым әйті, мен сені музыка мәктәбіне алам, һәм сені барасың сен. Онары шулай мен оқырға башландым. Үйрендім, гармонда бірінші гармон менің специальность болды, онары баян болды менің. Қазіргі вақытта мен Казан дәулет мәдениет институты ішлем, кафедра музыкальное искусство, факультет высшей школы искусств біздің. Демек енді сіз шылай яшьләрне гармонда, баянда ойнарға үйретесіз. Бик қызық. Не бұл ауыр мısың, қиын ма шулай яшьләрне үйрету? Сіз бит әле үзегез дә яшь.
Тыңлыйлармы сезне студентлар? Кемдер тыңлый, кемдер тыңламый, но күп Менә укытуда иң мөһиме нәрсә сезнеңчә? стабильность кирәк безгә, стабильность кирәк, и дисциплина кирәк безгә. Шундай, как әйтәм мин, классына килергә тиеш, концертлар ясарга кирәк, программаны өйрәтергә кирәк алар белән. Чөнки студентлар белән алар дөрес эшләмиләр, укыталар, уйнаталар алар, һәм аны алар дөрес эшләмиләр, аннары мин аларга булышам. Чөнки укытучы түгел, душ шикелле мин ясыйм. Алар белән сөйләшәм, хәлләре ничек беләм, ничек нәрсә син эшлисең, кайда эшлисең. Алар белән шулай методика кирәк аларның, вот такая. Вот. Яхшы, алайса без дәресебезне дәвам итик инде. Хөрмәтле тамашачылар, Казан дәүләт мәдәният институтында музыка сәнгать кафедрасы 1927 елда туа. Ул вакытта инде Анатолий Шутиков, хәзерге заманда ул безнең дәүләт оркестрының дирижеры инде. Менә ул башлана бу матур эшне. Менә 72 елдан соң, менә һәр 50 ничә ел инде менә музыка кафедрасы менә эшли. Миңа да эләкте инде бу кафедра мөдире дип эшләргә. Аллага шөкер эшлибез, Аллага шөкер өйрәтәбез, өйрәнәбез үзебез дә. Менә хәзерге заманда кафедрада 22 педагог эшли. Кафедрада 68 студент белем ала. Гармончылар да бар, баянчылар да бар, гитарада уйнаучылар, домра уйнаучылар. Әле күптән түгел, 3 ел элек безнең кафедрага тагын эстрадно-джазовый музыки дигән кафедра, тагын бер кафедраны кушылган. Һәр без күбрәк булдык инде, һәр бездә джаз уйнаучылар да бар кафедрада, джаз җырчылары да бар. Әле күптән түгел мин бу кафедрадан киттем, минем повышениега җибәрделәр, һәр мин монда инновация һәм предпринимательство центрының мөдире булып эшлим. Барыбер менә күңел тарта музыкантларга, барыбер күңел тарта баяннарга, гармоннарга, студентларга. Шуңа көн сайын менә шунда кирип, студентлар белән очрашып, экзаменнарга йөреп, тыңлап, Аллага шөкер, менә матур итеп яшәп ятабыз. Казан дәүләт мәдәният институтында даими белем бирү үзәге бар. Әлеге үзәк мәдәният өлкәсендә квалификацияны күтәрү, яңа һөнәри әзерлек юнәлешләрендә эш алып бара. 2023 елда даими белем бирү үзәге 6000-нән артык кешегә югары белем бирә. Яңа һөнәри әзерлек программасы буенча 44 кеше гармон һәм курайда уйнарга өйрәнү дәресләрен ала. Бу мәдәният өлкәсендә эшләүчеләр, музыка мәктәпләрендә укытучылар. Даими белем бирү үзәгендә улар 1 ел эчендә 540 сәгать дәрес тыңлап, курай, гармунда уйнарга өйрәнә. Әлеге диплом бу остазларга үз мәктәпләрендә гармун һәм курай дәресләрен укыту хокукын бирә.
Шулай ук алар үз укучыларына дәүләт үрнәгендә дипломнар тапшыра алу хокукына ия була. Алга таба исә бу диплом белән укучылар музыка көллиятенә, училищега укырга керә ала. Мин үзем гармунда балаларны 2007 елда ипләп кенә уйната башладым. Үзем уйный белмидем, ипләп кенә менә үзем өйрәнәм, аларны өйрәтә башладым. Ләкин миңа менә бу профессиональ белем җитмидри. Мин бик көттем бу укуларны. 2019 елда безнең рәис Рөстәм Миниханов 100 тальян өләште. Тальяннар кайтты районга. Аңарда да өйрәнергә кирәк иде уйнарга. Шуңа күрә без бик көттек бу укуларны. Рәхәтләнеп, теләп килдем, өйрәндем. Хәтта монда алган белемнәрне киштәгә куеп кына сакламыйбыз. Монда укуга төрле районнан укытучылар җыелды. Без бер-беребез белән сөйләшеп, аралашып, алган укытучылардан алган белемнәрне бергә туплап, шулай аралашып эшләдек. Бу курсларга эләгүем дә бик кызык булды. Мин квалификацияны күтәрү курсларына килгән идем. Ишеттем дә, монда переподготовка курслары бар дип, деканатка кирип, Есия Релизаровнага кирдем дә, мәйтәм, шу группага эләгеп булмыймы, шу курсларга эләгеп булмыймы? Минем дә мәйтәм теләгем бар укырга. Монда әйтә, була мөмкин ди. Мәйтәм, мин булдыра алырмы микән? Конечно, булдырасыз ди. Менә ярты ел үтеп китте, бүген инде диплом алу көне килеп җитте. Минем ирем гармончы, баянчы. Әзрәк иде ул контрольдә тотты әзерләнүләрне, тырышуларны. Шул ук вакытта укый башлаган дәврдә үк музыка мәктәбендә укый торган балаларга курайлар сатып алып, алар белән бергә үзем дә өйрәндем. Репетиция кебек булды мондагы дәресләр өчен. Кеше һәр вакытта да үз өстендә эшләргә тиеш бит инде ул. Үсәргә тиеш, ниндидер мавыгылар булырга тиеш. Һәр яктан камил булырга тиеш. Бер урында басып торырга ярамый. Алга таба барырга кирәк. Бу курсларны оештырганнар өчен Мәдәният министрлыгына да, үзебезнең Мәдәният институтына да зур рәхмәт әйтәсе килә. Безнең укытучыларыбыз чыннан да чын профессионаллар, үз эшләрен бик яраталар. Башта орая, аннары өйрәнеп беттек, өйрәттеләр бик әйбәт итеп. Бүтән укытучыларга да бик зур рәхмәт. Күп белемнәр алдык, аларга бик зур рәхмәт. Юк, Айзилә, сезгә караган китаплар менә монда яталар. Шулай менә Алсурадифовна. Бу сездә шул кадәр күп байлык монда, әйтеп бетергесез. Кайлардан җыеп бетердегез сез моның кадәр китапны, моның кадәр хәзинәне дип әйтик. Шул уку дәвамында безнең студентларыбыз фәнни эшләр белән шөгыльләнәләр. 55 ел дәвамында безнең студентларыбыз һәм укытучыларыбыз халык иҗаты, сәнгатьнең төрле тармакларына караган фәнни эшләр башкаралар. Һәм бу эшләрнең нәтиҗәсе мәкаләләр һәм китаплар. Искиткеч. Монда нинди авторлар күрсәтелгән? Әйдәгез алар белән дә танышып китик әле. Монда инде безнең укытучыларыбыз, танылган музыкантлар, композиторларыбыз, җырчыларыбыз, аларның методик әсбаплары, аларның фәнни китаплары барысы да менә монда. Аларның ничә ел дәварында тупланган байлыгы бу китапларда чагылдырылган. Алсурадифовна, менә мин бит әле гармонда уйнарга өйрәнәм генә. Менә миңа өйрәнер өчен нинди китап файдалы булыр икән? Нәрсә тәкъдим итәсез? Монда инде әсәрләр бик күп. Мәсәлән, менә бу үзирәткеч Рөстәм Вәлиевнең Тальянкада һәм Кромкада өйрәтүче шунда әсбаплар. Яхшы. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге көндә Казан дәүләт мәдәният институты китапханәсендә 200 меңнән артык фәнни популяр, фәнни әдәбият һәм уку әсбаплары тупланган. Алар арасында 10 меңнән артык әдәбият, баянчылар һәм гармунчылар хезмәтләренә багышланган. Якташ,
Сәлем, нишек хәлләр? Аллаға шөкер. Буламысың гармунда? Булдырабыз. Яра, син Харинда монда ничәнче курс? Икенче курс. Икенче курс. Әниф, менә синең гаиләдә берәр кем гармунда уйнадымы? Ойнады. Әнинең әтисе бабай уйный гармунда. Әтинең әтисе баянда уйный. Менә мин бәләк чакта әтинең баянда уйнаганына кызыгып, үзем кызыксынып китеп, укырга кирдем менә. Димәк, бу гармунга мәхәббәт синең канда инде. Әйе. Миндә булган инде, абыйларда юк, менә миңа килеп җитте. Әйе. Син үзең Ознакай малае инде. Ознакай малае. Аннары әлбәт музыка коллективын бетереп, менә шул Казан мәдәният институтына кирдең. Шулай булып чыкты инде. Нигә микән Казан мәдәният институты? Белмим, никтер миңа мәдәният институты күбрәк ошады дип әйтәсем килә инде. Никтер күңел тартты инде шунда. Күңел тартты. Күңел тартты. Мәлсәк дип түгелме? Мәлсәк дип дигән күңел тартты. Безнең Әлмәт көллиятендә этнокультурный дигән факультет бар. Шунда мин концертмейстер булып уйнап йөргәндә, миңа әйтәләр, менә Наил Фаритович укыды бездә инде Әлмәттә. Менә шуның сыман уйнарга өйрәнер өчен югары белем кирәк. Шуның өчен дальше укыра бар диләр. Вот, шулай килеп чыкты инде. Ярар, бик зур рәхмәт инде сиңа. Сезгә рәхмәт. Миңа карап, Казанга килеп, Казан дәүләт мәдәният институтына кирип, ярар сиңа уңышлар. Мин инде хәр сине күрәм, күп телевизорда да күрәм сине хәр, Аллага шөкер, менә син хәр татар эстрадаларында да артистлар белән чыгыш ясыйсың инде. Аллага шөкер. Алдагы нинди планнар синең? Мин укып бетергәч мин монда эшкә калырга дип планлаштырам. Карта ясап битинсен алыштыра кирәк. Молодец. Ярар, аңладым мин. Яздырылган бит райда. Казан дәүләт мәдәният институты сәнгатебезнең асылын күз карасыдай саклап, заман таләпләре белән бергә иҗади башлангычны, мәгарифне һәм фәнне берләштереп алга атлый. Мәдәниятле мәдәниятебезгә югары белемле һөнәр ияләрен әзерләүче ул Казан дәүләт мәдәният институты. Бүгенгә шулар иде. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп, сезнең белән иртәгегә кадәр саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.